Алмаз, син Кәрим Тинчурин театрында күптән эшлисең бит инде, әйеме? 98 елның 20 августында кердек инде без эшләргә официаль трудовой итеп. Хәерле көннәр барыгызга да. Ә болай чынлап та, чынлыкта уйласаң, без инде 98 елда гына түгел, без 93 елны беренче курска укырга кергәч тә, безнең ул вакыттагы остазыбыз, укытучыбыз, төп режиссер Тинчурин театрының Загидуллин безне актер, мастерство актеры буенча да инде, и аннары спектакльләрдә катнаштыра башлады. 2 айдан без чыктык инде сәхнәгә. Итил суга катыру Нурихан Фәттахның теге русча әйткәндә массовый спектакль инде, без шунда сакчылар булып сәхнәгә чыктык инде, зур сәхнәгә беренче адымнарыбызны ясадык. Безнең моннан күзләр генә күренеп торадыр ие. Әле без дусларны, туганнарны чакырадыр идек. Менә әнә мин тегеннән кырыйдан өченче кеше булам, я мин менә шунда. Аннары аннан соң өстәлеп инде анда без менә яңа ел әкиятләр уйный башладык. Безне репертуарда Рәшит Галиевич куллана башлады инде. Теге уку дәверендә үк без тик ятмадык. Безне инде укып бетергәндә безнең репертуарда бара торган 5-6 спектакль бар иде. 7-8 ел бугай әле. Зур спектакльләр. Без инде теге диплом спектакльләр сразу репертуарга керде. Шуңа күрә безнең бер уйласаң эшли башлаган еллар инде 93 елдан бирле. Яхшы, яхшы, Алмаз, менә үзең үк китереп чыгардың, кыз, мине кызыксындырган, безне кызыксындырган тема, әкият темасы. Менә Тинчурин театры бит инде ул. Чал, чал чәчле әкият, әкият дөньясы дигәндәй, театр шундый инде киләсе елга 90 ел әйе бит. Бер уйлаганда драма театры, шулай бит инде. Әкият, әкият күп уйнала бит безнең театрда, әйеме? Менә син шул әкиятләрдә күп катнашасыңмы? Күп уйнаган, уйнаганың бармы әкиятләрдә? О, ул әкиятләрдә инде без әйтәм ич, безне Рәшит Галиевич өченче курстан уйный башладык инде без. Беренче Алтын алма иде Шамил Фәрхетдиновның. Ул елларны ел саен яңа елларга берәр әкият чыгаралар иде. Без аны инде яңа ел вакытында уйный идек. Аннары әле балалар өчен һәр шимбә ял көне сәгать 12-дә әкиятләр була иде бездә. Я шимбә, я ял, менә атна саен. Ә үзең уйнаган әкиятләрнең искә төшерә аласыңмы? Ничә, кайсыларын? Алар бер унга якындыр инде алар. Беренче әйтем, менә беренче уйнаган инде Алтын алмада Сабый патшаны уйнадым мин. Аннары Әптери солдат маҗаралары, Әптери солдат уйнадым, Әхәхәй ролен уйнадым берсендә, исеме ничек иде әле аның. Менә күбесенчә шул Шамил Фәрхетдинов әкиятләрендә инде, ул яза иде ул вакытларда. Хәзер дә менә быел да, быел да гына әле шуның әкиятен эшләп Менә, менә. башладык. Әкиятләрсез тик торган булмады, дөресен әйткәндә, менә һәрбер чыккан әкиятнең берничәсен генә безсез безсез узды, минсез. Ә менә яңа әкиятнең исеме ничек? Яңа әкиятнең исеме Тылсымлы арена дигән, шулай ук Шамил Фәрхетдинов язган. Син кемне уйныйсың монда? Мин монда уйныйм Юлбарысны. О, Юлбарыс. Тигр. Мин үзем болай гороскоп буенча арыслан. Шуңа карап куйганнар. Шамил Фәрхетдинов һәрберсен күзаллап язган иделәр. Әйе, мәчеләр дөньясы, әйеме? Менә Алмаз син. Анда анда мәчеләр дөньясы булса да аралашулар кешечә инде. Ну, хайваннар кешедән ерак китмәгән бит инде. Я киресенчә, кешеләр хайваннан ерак китмәгән. Менә син бит инде Тинчурин театрында әйдәп баручы актерларның берсе әй бит. Синең инде үз йөзең бар. Сине таныйлар. Менә Алмаз Фатхуллин дип сине урамда төртеп күрсәтәләрме? Буламы андый хәлләр? Була инде ул, күп була. Мин дөресен әйткәндә төрле вакыт, төрле вакыт була. Кайберсендә танымасыннар дип йөрисең. Бер елны бер елны дип инде бер 15 еллар элек бардыр инде, әле без анда театр общежитиесендә яши идек. Каим Насырыйда. Мин төшеп киттем. Машина запчастена машина ремонтлап яттым дагы. Менешли базарга кердем. Нәрсәләрдер алырга инде. Мин эш киеменнән инде. Дөресен әйткәндә, пычрак киемнәрдән машина актарып ятам инде. Кеше танымаса гына ярар дип кипкаларны төшереп киеп, конфет ала башлаган идем. Эй, бирәбез инде, бирәбез, артистларга бирәбез инде дип. Инде кайбер вакытта инде күңелле дә булып китә инде. Болай теге бер вакытны менә Сабантуйда йөргәндә Финляндиядә яшәүчеләр килеп исәнләшкән иде. Менә Финляндиядән арлы безне күреп ул теге Хуҗа Насретдин буларак караганнар инде алар Хуҗа Насретдин белән карточка төшергәли, төшергәли дип. Челябинскидан килгән кешеләр белән күрешкән бар. Нәкый Исәнбәтнең үзенең оныклары белән күрешкән бар. Менә, Алмаз, син ничек уйлыйсың? Театр артисты ул театрда эшлиме, әллә театрга хезмәт итәме? Бер нәрсә була түгел. Эшлим. Кем ничектер инде хезмәт эшлидер инде минемчә, хезмәт итә дип. Барыбер безнең бөтен төп эшебез. Юк, менә урысча әйткәндә шундый төшенчә бар. Служить театру и работать в театре. Менә мин шул мәгънәдә әйтәм. Ну, алай уйласаң, икесе дәдер инде. Хезмәт итү, театрга хезмәт итү, шулай ул синең эшең. Ачык кына монда кемдә ничек фикер, икесе бергәдер инде, минемчә. Театрга да хезмәт итәсең. Аннан уйлап карасаң, үзеңнең эшең дә бит инде, үзең өчен эшлисең. Менә син бит инде инде яшь чактан ук Хуҗа Насретдин булган кеше. Менә ничек ул теге Хуҗа Насретдин бит инде шаян кеше, тәҗрибәле кеше, акыллы кеше булган, шулай бит? Менә синең ул вакытта яшь чакта авыр булмадымы бу образны тудырасы, Хуҗа Насретдин образын? Төрле, төрлечә булгандыр инде. Хәзер чыннан да ул мин, мин ул вакытта 25 яшь кенә иде. Әле безне Рәшит Галиевич ул вакытта читкә чакыргач, мин алдан белмәдем дә инде. Хуҗа Насретдин Алмаз Фатхуллин дигәч, мин аптырап киттем. Әйтем, әйтем, ничек мин? Әйтем, миңа 25 кенә бит әле. Хуҗа Насретдиннең аның яше юк. Кешегә ул я бирелгән, я юк. 25 яшьтә дә Хуҗа Насретдин була кеше диделәр. Шулай уйнарга тотындык. Мин ничектер шул хәтле теге авыр булганын хәтерләмим, күңелле эшләнде, бик матур спектакль иде, җырга, биюгә бай. Безгә, безне ул спектакль белән фестивальләрдә хәйран йөрдек. Төркиянең үзенә чакырдылар ике тапкыр, өч тапкырмы. Акшәһәр Хуҗа Насретдинның туган шәһәренә бардык, әле аның анда зиратта каберләре бар. Ул шәһәргә Хуҗа Насретдин символикасыннан гына тора инде. Бик күңелле шәһәр Төркиядә. Министрлар бик ошаткан иде безнең спектакль ул вакыттагы, исемен хәтерләмим инде. Болай эшләгәндә әйтә алмасын инде ниндидер авыр дип. Ничектер күңелле, җиңел эшләнде дип әйтер идем мин. Менә син үзең болай күңелле кеше. Тормышта да син үзең дә шаян кеше. Җиңел. Шуңа карап бирелгәндер дә инде, бәлки юморны. Җиңел кеше дип, мин сине җиңел кеше дип әйтер идем, авыр кеше түгел. Менә шушы сыйфатлар сәхнәдә сиңа ярдәм итәме, юкмы? Җиңел кеше дип төрле вакыт була инде, бик хәйран гына барча әйтеп йөргән вакытлар да була. Болай җиңел, ну, юмор хисе булу гомумән тормышка юмор белән карау җиңеллек китерәдер инде. Аннары, ну, шул күбрәк миңа шул юморга җиңел караган өчен тормышка күбрәк рольләрем дә шундыйрак юморлырак булды инде минем. Күбрәк шундый кеше көлдерә торганрак рольләр бирделәр. Бер вакытны менә әле күптән түгел хәзер акча бездә букча спектакль бар бит инде. Без без хәзерге вакытта Зөлфәт Хакимның бу инде бик фәлсәфи Зөлфәт Хакимович инде. Мин анда төп рольдә. Мисхат анда инде мин көлкеле роль түгел, син беләсең инде караган бар. Бөтенләй икенче яктан инде бер бик танылган хәзрәт килгәч исемен әйтмим инде. Минем моңарчы гел көлкеле рольләрдә генә күргән булган инде ул. Карале, Алмаз шундый рольләрдә минем менә юк. Теге көлкеле рольләрне уйнап бирмәсен, шундый гына уйнасын дип киткән. Әйтеп. Юк. Хәтта көлкеле рольләрне уйнау авыррак. Ну, кешене көлдерәсе авыррак, елатуга караганда. Син аны үзең беләсең инде. Әйе, менә Алмаз, чынлап та бу бит инде синең бер генә амплуа актеры түгел, син төрле амплуада эшли аласың дигәнне аңлата бит, әйеме? Бу бит инде ул хәзрәт мулладан комплимент, яхшы комплимент дип саныйм. Үзең ничек уйлыйсың ул турыда? Шулайдыр инде, анысы мин чыннан да үземдә теге шундый рольләр күбрәк киткәч, менә ничектер шундыйрак психологический, русча әйткәндә, менә шундыйрак рольләр уйныйсы теләге бар иде инде. Менә ул шуңа да шулай дип әйтелгәндер инде ул сүзләр. Ә менә үзеңнең иң яратып уйнаган, менә шушы театрда эшләү дәверендә иң яратып уйнаган рольләреңнең берсе кайсысы, иң яратканы дип әйтик хәтта? Яратканы дип мин аерып ничектер берсен әйтмәс. Син зуррак рольләрне күбрәк яратасыңдыр инде. Анда син сәхнәдә күбрәк инде, электән инде Хуҗа Насретдин инде бик яратып уйнала иде. Хәзерге менә хәзер сәхнәдә төп рольдә полиционер спектаклендә идеалны уйныйм. Анда комедия спектаклендә яратып уйныйм. Менә шулай акча букчада инде яратып уйныйм. Аннары күп кенә чыгып керә торган гына спектакльләр бар, анда ролең зур булмаса да, кешене көлдереп дигәндәй, үзеңнең икенче яктан үзеңне күрсәтергә тырышасың, алары да ничектер күңелгә якын. Аннан соң менә театрга, спектакльгә дөресрәге әзерләнгәндә, текстларны син тиз өйрәнәсеңме, әллә озак керәме сиңа? Алай тиз озак керә дип әйтмәс идем. Уртачадыр инде ул. Ну, шул эшләгән дәвердә керә инде. Мин кечкенә вакытта, укыган вакытта мәктәптә шигырьләрне бик тиз ятлыйм. Укытучы әдәбиятлардан анда бер-ике куплетлы шигырь бирсә, бер дәрес бетерергә 15 минут кала биргә алып куялар бит инде. Мин дәрес ахырында апа сөйләргә буламы дип сөйләгән вакытлар бар иде. Ой, инде курынчы йоклаган уларны дип теге йоклый алмый торган малайлар аптыраган, аптырап әйткәннәре бар иде. Димәк, син юкка гына актер булмаган, сиңа бит инде яхшы хәтер бирү ул бит инде яхшы нәрсә, кирәкле нәрсә. Менә күп кенә спектакльләр уйныйсың, аның барысын да бит башта тотарга кирәк. Һәрберсен шүрлекләргә салып куярга, бусы бу спектакльдән, бусы бу спектакльдән, әйме? Инде кабатлап торгаларга кирәк инде спектакльләрдән. Ә менә теге андый чаклар булмыймы? Спектакльләрдә еш уйнап, бер спектакльнең сүзләре икенче спектакльгә керергә теләмиме ялгыш кына? Алай ук кергәне юк. Кайбер спектакльләрдә буталып сүзне оныткалаган вакытлар булгалы инде. Төгәл генә хәзер хатырламыйм, алмыйм. Анда ничектер ситуациядән чыгасың инде. Җайлап майлап китәсең шунда. Чынлап та менә Алмаз, һәрбер кешенең үзенең бит инде хыялы була. Үзенең үзе генә алга куйган, кырган юлы була дигәндәй. Синең нинди рольләр уйнарга теләр идең тагын киләчәктә? Мин чынлап гына әйткәндә теге менә шундый рольләр уйныйсым килә дип алай хыялланып йөргәнем юк. Мин электән режиссерлар рольне бирсә уйнадым, бирмәсә уйнамадым. Рольне зурга, кечкенәгә аермадым. Кечкенә рольләр дә күп булды, зурлары да җитәрлек. Менә иллеләп, шушы ничә еллар эчендә иллеләп роль уйналган. Бер сезонда да буш торган булмады моңынчы. Гел дүртәр спектакль чыгарган вакытлар булды, бер спектакль чыгарган вакытлар булды. Шуңа нәрсә бирәләр, шуны уйныйм. Ничектер. Әлбәттә, рольгә караганда яхшы спектакль булсын иде дип телисең. Синнән генә түгел бит, анда синең әле синең белән бергә артистлар бар, команда бар. Синең ролең генә яхшы чыгып, спектаклең бик әхти булмаса, тамашачы бик йөрмәсә, бик кызык түгел. Иң мөһиме яхшы спектакль булып, әлбәттә инде ролеңне дә яхшы итеп уйнап чыга алсаң, халыкка ошаса, бу шуннан да яхшы кадерле әйбер юк инде. Менә синең туйдым бу сәхнәдән, туйдым бу театрдан, туйдым сәнгатеннән дигән вакытлар булганы юкмы? Алай юк хәзер. Шул хәле туйдым дип. Бәлки булгандыр инде, ул күбрәк күбрәк уйный башласаң, рәттән чыгара башласаң спектакльләр, теге зарядка бетә башлый инде артистның. Менә әйтәм, өч кайбер елларны дүртәр спектакль чыгарган вакыт булды. Анда бит бер сортны икешәрне бер юлы чыгарган вакытлар булды. Анда инде өйдә дә әзрәк күренәсең, гаиләдә дә, әле шуның өстенә выездларында, гастрольләр дә туры килсә. Ул вакытта инде уйлаган вакытлар инде менә китәм дип аңа килеп җиткән юк. Бик әйбәт. Менә син ничек уйлыйсың, җырлы спектакльләр, музыкаль спектакльләр күп булырга тиешме, әллә җыр бик булмаса да ярыймы спектакльдә? Синең өчен ничек уйлыйсың бу мәсьәләдә? Һәрбер спектакльдә дип әйтәм. Һәрберсендә түгел, гомумән. Гомумән репертуарда инде. Әйе. Ну, монда бөтен тормыштагы кебек алтын урталык кирәктер инде, золотая середина. Гел җырлы гына булса ул халык бит театрга беренче чиратта сүз тыңларга килә. Менә бер-берең белән сөйләшү, отношениене карарга. Ул теге аннары сүз, җырлар ничектер бәйләнеп барырга тиеш спектакльгә. Әлбәттә, музыкаль спектакльләр дә кирәк, мондыйлар да кирәк. Алтын урталык кирәк инде. Гел, гел җырга китсә дә матур булмый. Гел җырсыз гына булса да җыр булса ярар дип уйлаган мөмкиннәр спектакльдә. Бөтен спектакльләрдә җырлар, биюләр юк инде, әлбәттә. Әлбәттә, теге музыкаль спектакльләр дә инде, аларда инде күбрәк халык аның өчен килә карарга. Ә кемдер сөйләшү генә тыңлап торасы килә. Тамашачы аерыла бит. Алмаз, сиңа саулык телисе килә. Озын гомер, тормышта гына түгел, озын иҗади гомер. Син талантлы актер, әйбәт кеше, шушылай матур итеп, озак иҗат итәргә язсын. Рәхмәт бик зур. Бетте дә? Бетте дә. Әңгәмәне алып барды Татарстанның атказанган артисты Илсур Мортаза. Сүндердеңме? Әле без эфирдәме? Халык. Эфирдә бу сүндерә белеп булмый моның телефонын. Сүнмәгән булса аптырамабыз, аптырамабыз. Кадерле тамашачылар, телефонны сүндерәбез пока.